тамаша үтәбез. Җәй көне матур инде. Яшеллек. Үзе була бик еракта түгел инде бу безнең җиләк җыя торган бик матур бер җир бар. Ул безнең күрше Питрәч районына керә дисәм дә ялгыш булмас. Шәле авылына якын. Һәм менә шунда барабыз. Яратам шул якларны. Ел сайын җәй көне шунда барып, җиләклеккә барып, рәхәтләнеп җиләк җыябыз әни белән. Быел да менә чыктык. Бардырмы җиләк юктырмы, менә баргач бергәләшеп карарбыз сезнең белән. Быел әле яңгыры да юк. Яңгыр булмагач, җиләк бик эредә булмаска мөмкин. Безнең якларда яңгыр бик сирәк ява. Кыенрак. Менә килеп җиттек. Бара мин. Бармы җиләк карыйга, яни борчак бу. Борчак мәйтәм, әне. Кызым өлгергән бу багым. Nerede o motor kayda? Ne soru çekler өлгергән. Кирәккә түгел бу хәзер. Менә килеп җиттек бу җиргә. Бәгыр көйләрем үсеп утыралар, яфраклары да юк. Яңгыр яумаган монда. Шундый яхшы җиләкле урын иде бу башка вакытта. Карагыз сез моны. Шул кадәрле менә җиләкләре бар аның үзенең. Яфраклары бигрәк бәләкәй. Кирәкми минем. Мана синең туган җиләк белән. Мин кызлар шундый табигать кешесе. Отпускны шушы вакытта алам мин һәр вакытта да. Җиләк өлгән вакытта без көн сайын диярлек йөрибез. Әни белән җәяүләп барабыз без. Ял вакытларында инде ирем машина белән итеп куя, бик ераграк йөрибез без шулай. Карагызсыздар чәчәкләр. Рәхәт инде бәребез. Менә өйдә утыру түгел. Табигатьнең менә матурлыгын, һавасын сулап йөргән дә рәхәт әйберлек булыр. Нәрсә, бармы җиләк? Кайын җиләге белән кахарса да күрмәгән. Яңгыр да юк, җиләк тә юк. Менә монда бик күп буладыр инде, менә бу җирдә дә. Быел монда да югайм. Бу пишим җиләккә барган кешеләр җиләкләр белән бармагыз, 10 литрлы. 2 майны җиләк килгәне белән тагын килик, банка килик, банкага ала бирсә кайын җиләге җыярга исәпкә бер җирем бар, шундый шәп. Ел сайын шуна барам, бер кеше җимия кырсанды. Җыйса да бәлки мин килгәндә каладыр инде. Хәзер менә шунда барам әле. Алла бирсә. Менә бу җиләк, ничек әйтим. Менә бу җиләк. Ваграк кына буялны, бәребер әйбәт җыярга. Шәп-шәп. Җиләге җыясыңмы син? Жатып җыя бераз.
olmadım ne uçurum ne onda karşıyım. Yere kaşıkka koyayım elim alır. Elle yatıp yiyasın indi. Kötü bir yiyem. Seni gelip çıktım o gün geldim. İncir bitbeylenem ama. Benim sağlam. Bu kadar bir ese bulmazsın da o kayıp. Hadi hele bitbeylene. Bir bitbeylene urs. Hazır mı adayı bilelim koyayım da. Davay yığınadı. Saat 12 tutmadım mı? 12 tuadır bir 15 minutlardan akırız. Kareli simmundağı jilekni. Subhanallah yara jiyabız. Hayırlı günler barazı kadar. Ama yeni jileklerimiz tuldu. Işirge jilek buldu. Koyun jilege ezindi. Hazıransında korisi baraylı biraz. Bikşep jilek yok deyip oturmasınlar, kelsinler kişiler. Elhamdülillah qaragız siz bu nimetlerini. Allah Teala'nın bergen nimetleri. Subhanallah. Yani büyük köp jilek bu yıl. Türlü jiri bilen indi. Bütün jirde de yok. Korap izlerge gerek bu yıl. Bizim yakta büyük yağmurlar yağmadı. Yolsa da büyük ez yağdı. Şuna göre bizde jirek vağırak. İzlep jiye turgan. Şunun bilen şu. Bizning bilen ko'ngilli biz jilek jiyabız. Dilek. Bunda yanında olmagan. Bunda ulende düşmeyen bunda. Dilek kurbu. Yani kutupxanim ikirinde jilegini satıp jiberasin ha juaq boşqan. Yok satmayayım de. Satmıyorsun da yani. Satmayayım. Rahat. Jıqtık bu saat 1'ge silishgan edik, qo'ytabız deb. Ko'tarib turaman mana mashina. Yani bilan ko'tabız, enine sadriga shunda jib, anga rahat endi u bit otna bo'y uyda o'tiradi. O'zigina yashayman meni kimlar bilmay. Pensiyada endi ko'pdan bek izlashaqda pensiyaga invalidlik berganlaridan degan aytingdash biz bek og'ir kechirdi u, salomatligi bek bittani, ishida shunday qotlovlidami. Butun rohatli o'tiradi u otchotlar bilan. Nasıl şeyler o iş yaprakları? İş yaprak, iş ortkanda başka liyle bir nesige baraydı. Hani idealin arkilde. Gitti gayda. Gilebs. Gitti gayda Allah'a tapşırdık koytabız. Maşinabız kildi. Yine sabahı vuran, sonra sabahlı oyunda.